Alдағы құтлау сәлемін біз Тольятти шәһәреннән алдық. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Наилә Сәид кызы Гзюнова каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны балалары Марат, Гөлнара, Роберт, Тимур Думбаловлар, Руслан, Эльмира, Булат Рамазановлар, Ринат, Алсу, Илдар Гзюновлар, оныклары Радик, Регина, Эмиль Абдульмяновлар котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең сөекле кешебез, Газизәниябез, кадерле әбекәебез тумышы белән Николаевка районы Татар Сайман авылыннан. Гади авыл баласы булып үсеп, тырыш кыз инде 17 яшендә кибеткә эшкә керә. Шушы кибеттә ул булачак тормыш иптәше, кадерле әтиебезне очратып, мәңгелеккә гашыйк була. Озакламый бер-берсен өзелеп яраткан гашыклар матур гаиләләрен дә тудыралар. Әниебез килен булып олы гаиләгә төшә. Кайнана, кайнатасы, 4 кайын апасы аны бик тиз үз итәләр. Әлеге гаиләне бик тырыш, булдыклы, акыллы буларак тирә-юньдә таныганга, әниебез дә озак еллар абруй, хөрмәт казанып, сәүдә тармагында намуслы хезмәт итте. Ул бүген дә, олы яшендә булуга карамастан, яраткан эшен ташламый. Племяннигына ярдәм итеп кибеттә эшли. Балалар бакчасы булмау сәбәпле безне, балаларын Гөлнара, Эльмира һәм улы Ринатны үстерешергә әбиебез, кайнанасы аңа ярдәм итте. Бар балаларын да алар әтием белән акыллы, тырыш, тәртипле итеп тәрбияләп үстереп, һәммәбезгә дә хәлләреннән килгәнчә белем бирергә тырыштылар. Кызганычка каршы инде 10 елдан артык әниебез ялгыз яши. 1 ел эчендә олы кайгы булып, бер-бер артлы якты дөньядан әбиебез дә, әтиебез дә китеп бардылар. Билгеле, кадерле кешеләребезне югалту барчабызга да бик авыр булды. Әмма сары сагыштан саргаймаска аңа 5 татлы оныклары Роберт, Регина, Булат, Тимур, Илдар, оныкчасы Эмиль ярдәм иттеләр. Гомумән әниебез бер кайчан да ялгызлык хисе татымас дип өметләнәбез. Чөнки аның янәшәсендә һәр вакыт күп санлы дус туганнары, күршеләре, бала оныклары торалар. Авылыбызның иҗтимагый эшеннән дә әниебез читтә тормый. Иҗат җанлы кешебез төрле бәйрәмнәрдә, чараларда катнаша. Һәр балага үз әнисе кадерле була диләр. Менә инде безнең эшендә әниебез иң матуры, иң акыллысы, иң тырышы, иң уңганы, иң сабыры булып тора. Әниебез безнең өчен яшәү чыганагы. Ул безнең шул кадәр сабыр. Хәзер дә барыбыз да үсеп җитсәк тә ул һаман безнең өчен янып яши. Әниебез, без синең туган көнендә күз яшьләреңне киптерер идек. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, бар җылыңны безгә бүләк иткәнең өчен. Син безнең олы хәрефтән фәрештәбез. Раббым, синең картлык көннәреңне тыныч итсен. Җитәр, хәзер дөнья кума, әзрәк ял итеп, үзең өчен яшә, кадерлебез. Без сине үлеп яратабыз, һәм алдыңда бар яхшылыгың өчен түбән генә башыбызны иябез. Бүген бездә нинди бәйрәм? Туган көне әнинең. Бу дөньяда иң кадерле, якын кешем ул минем. Табигатьнең иң матур, дәртле мул көз аенда, уңышлар инде җыйганда, Татар Сайман авылында, бабай белән әбиемдә булып бигрәк тәнәни, моннан 65 ел элек дөньяга килгән әни. Бу дөньяда иң кадерле кеше син безнең әни. Яныбызда булган чакта кирәк түгел әллә ни. Син пешергән ризыклар дөньяда иң тәмлесе. Синең янда узган көннәр бар көннәрдән ямьлесе. Кулларыңнан гөлләр тама, син уңганнар уңганы. Һәр бер эшне күңел биреп ихлас эшли торганы. Гомереңне багышладың шул яраткан эшеңә. Сәүдәдәге хезмәтеңнән канәгать бар кеше дә. Бүген әни, юбилеең, зурлап бәйрәм итәбез. Бөтенебез чын күңелдән сине тәбрик итәбез. Син булганда җаныбыз тыныч, синең белән бик рәхәт. Барысы өчен әни сиңа зур рәхмәт. Кадерле Наилә Сәидовна, балаларыгыз сайлаган җыр тапшыруыбызны дәвам итәр. Ә сезгә без бары бәхетләр теләп калабыз.
чакта, уйлыйсыңдыр әнкәй безнең хакта. Төбәп күзләреңне безнең кайтыр юлга, көтәсеңдер инде һәрбер ялда. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Изге теләкләрне әйтеп барыбызга, сакланыгыз дидең ялгышлардан. Бизәр гомерләрне аклык булсын җанда, зарланмагыз бердә язмышлардан. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Әйткән сүзләреңне искә алган чакта, йөрәгемдә яшәү көчем арта. Гомер күзләреңне узган чагымда да, кабатларымын миндә балаларга. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак